Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Район башлыгы чираттагы туры эфирын үткәрде. Төп темалар арасында экологлар көне. Победа всего района в целом. Мы заняли призовое второе место в этом году. Бу ялларда Сабантуй бәйрәме. Әлмәт милли шараны ничек каршы алачак? Токымлы атларда узышлар традицион рәвештә ипподромда, әкреш үзәк мәйданда узачак. Биредә инде бу яу эшләре тамамланып килә диярлек. Калабыз пляжы кунаклар кабул итәргә әзерме? Улучшили периметр, оградили для того, чтобы меньше мусора залетало. Район башлыгы Тимур Нагуманов социаль шелтәрләрдә чираттагы туры эфирын үткәрде. Экологлар көнен нинди нәтиҗәләр белән каршы алабыз? Һәм укучыларны эшкә урнаштыру өчен мөмкинлекләр бармы? Шул һәм башка сорауларга җавапларны алдагы минутларда тәкъдим итәбез. Добрый день, дорогие альметьевцы, уважаемые гости эфира. 5 июньдә һөнәри бәйрәмнәрен экологлар билгеләп үтә. Бу барыбыз өчен дә мөһим дата. Шуңа күрә район башлыгы үз эшчәнлекләрен әйләнә-тирә мөхитне саклауга багышлаган һәркемне котлады. Һәм безнең уртак тырышлыкларыбыз нәтиҗәләр китерә дип билгеләп үтте. Альметьевск ежегодно становится призером. Әлмәт ел саен экологик экойл кысаларында республика конкурсында призер була. Бу елда искәрмә булмады. Бу безнең уртак җиңүебез диясем килә. Бөтен районның җиңүе. Бу ел біз икенче урынны алдык. Победа всего района в целом. Мы заняли призовое второе место в этом году, конечно. Әйләнә-тирә мөхит турында кайгырту уртак эшнең төп юнәлешләренең берсе булып кала. Халыкка уңайлы булсын өчен шәһәр халкы бакчаларны яшелләндерүдә актив катнашкан ишегалларында махсус су сибе нукталары урнаштыру планлаштырыла. Хәзер өйнең өске катларыннан чиләкләр белән йөрергә туры килмәячәк. Кулланылган су буенча чыгымнарны муниципалитет үз өстенә ала. Дорогие альметьевцы, если у вас есть уже желание... Кадерле әлмәтлеләр, әгәр дә сезнең ишегалларында су сибү мөмкинлеге кирәк булса, сез идарәче компаниягә яки үсеш бүлегенә мөрәҗәгать итә аласыз. Без бу мәсьәләне хәл итәчәкбез һәм җаваплыларны билгеләячәкбез. Развитие, мы этот вопрос будем тоже прорабатывать и определять ответственных, которым предоставим такую возможность. Туры эфир вакытында Тимур Нагуманов яхшы хәбәрләр белән уртаклашты. Беренче биргән бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре билгеле. 13 Әлмәт укучысы бердәм дәүләт имтиханыннан 100 балл җыйган. Химия буенча максималь нәтиҗәләрне 5 һәм әдәбият буенча 8 укучы күрсәтә. Бу көннәрдә башка фәннәр буенча нәтиҗәләр билгеле булачак. Шулай ук яхшы хәбәрләрнең берсе безнең ишегалды программасы дәвам итә. 36 дворов в этом году мы Бу ел 36 ишегалдында ремонт эшләре планлаштырылган, 20 ишегалдында хәзер эшләр бара. Аларның икесендә инде юл эшләре 100%-ка тәмамланган. на 100%. Моннан тыш, бу елда без узган елда башланган тукран баш чәчү практикасы дәвам итәчәкбез. Белгечләр әйтүенчә, бу үсемлек чүп үләннәреннән котларга һәм ишегалларны яшеллек өстәргә мөмкинлек бирә. Барлык эшләрне җәй ахырына кадәр тәмамларга планлаштыралар. Туры эфирның икенче өлешендә укучыларны эшкә урнаштыру турында мәгълүмат булды. Бу мәсьәләдә мәшгульлек үзәге 2 юнәлеш буенча эшли. Первое направление – это по заявкам работодателей. Беренче юнәлеш эш бирүчеләрнең эшмәкәрләребезнең гаризалары буенча, ә икенчесе бюджеттан бүлеп бирелгән акчалар ярдәмендә хакимиятнең ведомство карамагындагы учреждениеләрне эшкә урнаштыру. Бу социаль өлкәдә мәгариф, спорт, мәдәният идарәләрендә һәм ведомство карамагындагы башка оешмаларда. Прочие организации, которые нам подведомственны. 14-15 яшьлек балалар өчен көненә 4 сәгать, 16 яшьтә 5 сәгать, 17 яшьтә 7 сәгатьтән артмаган эш каралган. Мисал өчен мәктәпләрдә балалар 3 сәгать эшли. Айга якынча 7000 ала. Татарстан Республикасы Хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы ярдәме белән мәшгульлек үзәге аша эшкә урнашканда 2650 сум күләмендә өстәмә матди ярдәм күрсәтелә. Для трудоустройства несовершеннолетним необходимо в первую очередь иметь Эшкә урнашу өчен балага 14 яшь тулган булырга тиеш. Медицина комиссиясе узу кирәк. Шулай ук мәшгульлек үзәгенә мөрәҗәгать иткәндә әти яки әйнең язма ризалыгы, паспорт, иминiyet таныклыгы, ИНН, исәп-хисап счеты номеры белән банктан выписка һәм дәүләт хезмәтләрендә шәхси кабинеты булырга тиеш. Выписку из банка с номером расчетного счета. Также необходимо пройти медкомиссию и необходимо иметь свой личный кабинет на госуслугах.
Мәшгульлек үзәгендә тәкъдим ителгән төп эшләр территорияләрне төзекләндерү һәм яшелләндерү, җыештыру, компьютерда яки архив белән эшләү. Тулырак мәгълүматны социаль челтәрләрендә яки шәхсән мәшгульлек үзәгендә табарга мөмкин. Татарстанда агымдагы елның язгы чәчү кампаниясенә нокта куелачак. Республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы мәгълүматлары буенча планлаштырылган эш күләменең 99,7% башкарылган. Бу әлбәттә эш туктатылды дигән сүз түгел. Бүген авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре җиң сызганып, корткычларга һәм авырларга каршы көрәшә. Шул ук вакытта азык әзерләүгә керешкән районнар да бар. Әлмәт районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча район хуҗалыкларында чәчү 97%-ка башкарылган. Әлеге чәчүлек мәйданнарын корткычларга каршы эшкәртү бара. Азык әзерләүгә әле бездә керешмәделәр. Шулай да план инде төзелгән. Терлекчелек белән эш итүче хуҗалыкларның әле узган елдан 3195 тонна сенаж запаслары бар. Халык ярата торган бәйрәмнәрнең берсе Сабан туй якынлаша. Районда бәйрәм 8 июньдә, ә шәһәрдә 9 июньдә узачак. Инде берничә көн калабызда шәһәр оешмалары территорияләрне җыештыру һәм әзерләү буенча зур эш алып бара. Җыештыруда һәм әзерләүдә шәһәрнең күп оешмалары катнаша. Аларның һәрберсенә үз территориясе беркетелгән һәм эшлисе эшләр бүленгән. Үзәк мәйданда төп сәхнә янындагы эскәмияләр һәм баскычлар яңартыла. Сабан туйның иң күренекле вакыйгалары ат чабышлары һәм көрәш. Токымлы атларда узышлар традицион рәвештә ипподромда, ә көрәш үзәк мәйданда узачак. Биредә инде буяу эшләре тамамланып килә диярлек. Соңгы буялмаган эскәмияләрне тәртипкә китерү өстендә Коралл төзелеш компаниясе эшчеләре эшли. Мы работаем уже 3 дня. Нам осталось вообще совсем немного. Без бу территориядә инде 3 көн эшлибез. Безгә бик әз эш башкарасы калды. Сабан туйга кадәр буяган җирләр кибәчәк һәм матур булачак. Без Сабан туйга да башка бәйрәмнәргә дә гаиләбез белән йөрибез һәм барысы да матур, чиста, буялган, яхшы чистартылган булганда бу күңелне сөендерә. Дөресен генә әйткәндә, әлеге чараны булдыруда күп кешеләрнең хезмәте керә. В создании данного мероприятия. Бәйрәм программасы иртәнге 9-дан эшли башлый. Бу вакытта милли көрәш буенча финал ярышларында катнашачак батырлар билгеләнәчәк. Сабан туйның рәсми ачылышы 11 сәгатьтә традицион рәвештә шәһәр мәйданында узачак. Шулай ук традицион бәйрәм программасы һәм ат чабышлары планлаштырылган. Ипподромда да территорияне рәткә китерү үстендә эш алып барыла. Мы, в общем, получается, работаем здесь уже 4-й день. Без монда эшкә урнаштык. Инде 4-нче көн эшлибез. Хәзерге вакытта ипподром территориясендә җыештырабыз, щүпләр җыябыз, барысын да яхшы кыяфәткә китерәбез. Без табигатьне чистарак итәбез һәм кешеләрнең аңа яхшы карауларын телибез. Ну, и хотим, чтобы люди относились к ней нормально. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен автобуслар 7-дән 4-кә кадәр РТС һәм панорама тукталышларыннан йөриячәк. Тулырак программа һәм автобуслар маршруты белән сез безнең социаль челтәрләрдә таныша аласыз. Алсын Риева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Лучәлмә телекомпаниясе. Җәйге кызулар башланды. Димәк, саф һавада ял итүдән ләззәтләнер вакыт та җитте. Әлмәттә су коену сезоны быел масштаблы яңартулар белән ачылды. Калабыз пляжында нинди үзгәрешләр барлыгын киләсе сюжетта карагыз. Шәһәр халкы шәһәрдән чыкмыйча да үзен курорттагыча хис итә ала. 5 июньнән шәһәр пляжында бассейн эшли башлады. Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нагуманов ярдәме белән үткәрелгән масштаблы реконструкциядән соң су коену сезоны бай һәм уңайлы булырга вәгъдә итә. Были выделены средства, мы на эти средства приобрели. Бүлеп бирелгән акчага яңа химия станциясын сатып алдык. Химик су әзерләү станциясын урнаштырдык. Аны сынап карыйбыз. Косметик ремонт ясадык. 100 яңа ятак сатып алдык. Чөнки алар җитеп бетми иде. Шүп чарышмасын өчен периметрны яхшырттылар. Улучшили вот периметр, оградили для того, чтобы меньше мусора залетало.
Коткаручылар штаты көчәйтелгән. Шул исәптән 8 коткаручы матрос һәм беренче медицина ярдәме курсларын үткән 6 инструктор да бар. Бассейнның су температурасы стандартлар буенча 29 градус дәрәҗәсендә саклана. Бассейннан тыш Әлмәт халкы һәм кунаклары пляжда ял итә ала. Актив ял итү зоналарында вейкбординг белән шөгыльләнү өчен вейк-парк, скалодром, бау паркы, спорт тренажерлары узган ел Татнефть компаниясе ярдәме белән капиталь ремонтланган волейбол мәйданчыгы. Фитнес һәм йога белән шөгыльләнү өчен 2 катлы павильон, балалар мәйданчыклары, катамараннарда йөрү каралган. Территориядә шулай ук уңайлы ял итү урыннары һәм җәйге күңел ачу программасы төзелгән. Тимер юл кишүләрендә аварияләрне кисәтү максатыннан 6 июнь халыкара тимер юл кишүләренә игътибар җәлеп итү көне дип игълан ителә. Шуңа бәйле рәвештә Әлмәттә Россия тимер юллары компаниясе хезмәткәрләре тимер юл кишүләренең юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәүне таләп итүче куркыныч объектлар булып саналуын тагын бер кат искә төшерделәр. Агымдагы елның 4 ай нәтиҗәләре буенча Куйбышев тимер юлы шелтәрендә пассажир һәм шәһәр яны поездлары белән 19 транспорт берләшкән. Моннан тыш дежур хезмәткәр хезмәт күрсәтә торган автомобиль һәм тимер юллар киселешендә 4 вакыйга булган. Барлыгы 67 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. На 20% меньше, чем... Бу узган елгы күрсәткеч белән чагыштырганда 20%-ка кимрәк дигән сүз. Уңай динамика бар, әмма без мондый чараларны бу күрсәткеч 0-га кадәр җиткәнче үткәрәчәкбез. Мы будем проводить подобного рода мероприятия. Машина йөртүчеләргә куркынычсызлык кагыйдәләре турында искә төшерер өчен автоинспектор һәм тимер юлчылар рейд үткәрделәр. Мәгълүмати листовкалар тараттылар һәм машина йөртүчеләргә автомобиль һәм тимер юллар киселешендә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу еш кына фаҗигале нәтиҗәләргә китерә дип искәрттеләр. Бу көнне хезмәткәрләр өчен дә укулар оештырылды. Легенда буенча, машина билгесе сәбәпләр аркасында тимер юлда туктап кала. Бу вакытта хезмәткәрнең гамәлләре һәм сөйләшүләр регламенты күзәтелә. Елена Идиатуллина бу һөнәрдә 10 елга якын эшли. Аның төп бурычы автомобиль һәм тимер юллар киселешендә куркынычсыз хәрәкәтне тәэмин итү. Работа здесь сложная, не каждый сюда... Монда эш авыр һәм катлаулы. Мөгаен һәркем монда эшли алмас иде. Безнең авариялар шактый күп була. Аңа карамастан коллективыбыз бердәм. Без бер-беребезгә һәрвакыт ярдәмгә килергә әзер. Безнең лозунг та шуңа күрә: РЖД эш кешеләре. Поэтому РЖД люди дела. Белгечләр билгеләп үткәнчә, тимер юл кишүләрендә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозганда машина йөртүчеләр үз тормышларын гына түгел, йөзләгән поезд пассажирлары һәм локомотив бригадалары хезмәткәрләренең тормышларында куркыныч астына куя. Тимер юл кишүен узганда поездны тиз генә туктатып булмый икәнне истә тотарга кирәк. Сәгатенә 60-70 км тизлек белән баручы поездны туктату өчен 600-700 метр ара кирәк. Алсун Риева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә 7 июньдә Культурная среда города шәһәрнең мәдәни мөхите проекты старт ала. 8 ел дәвамында әлеге проектны гамәлгә ашырырга Татнефть хәйрия фонды ярдәм итә. Һәр җомга һәм шимбә әлмәтләрне бай программа, балалар өчен күңел ачу чаралары, тере музыка, бию кичләре һәм тагын бик күп кызыклы чаралар көтә. Проект Түбән Мактама бистәсеннән Яшьлек скверына кадәрге киңлекләрне кулачлый. Шәһәр һәм районның 7 мәйданчыгы җирле халык өчен җәлеп итү ноктасына әвереләчәк. Җәйге кичләрне кызыклы һәм күңелле уздырырга мөмкинлек биргән проект 7 июньнән 31 августка кадәр дәвам итәчәк. Быел безнең телекомпания безгә 33 ел тула. Шул уңайдан Луч телеканалында яңа проект старт алды. Золотой голос Альметьевска Әлмәтнең алтын тавышы вокаль проектының 2нче сезонына гаризалар җибәреп була. Катнашучылар рәтенә ничек кер буласын һәм яңа сезонда нәрсә көтәсен Ләйсән Галиева җиткерер. Золотой голос Альметьевска ул җыр бәйгесе генә түгел, ул тормышта үзеңне табып һәм үз йолдызыңны сәхнәдә кабызу мөмкинлеге. Узган сезонда проект шәһәрне дер китереп, Әлмәткә якты һәм талантлы башкаручыларны бүләк итте. Быел да җыр бәйгесе җырларга хыялланган, әмма дөньяга үз тавышын күрсәтергә батырчылык итмәгән һәркемгә сәхнәгә юл ача. Агиделенең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым.
Проект профессиональ музыкаль белемнәре булмаган әлмәтлеләрне берләштерә. Ул җырларга хыялланып, әмма сәхнәгә чыгарга кыюсызланып йөрүче, музыка дөньясында үз урынын эзләгән һәркемгә мөмкинлек бирә. Круто, ждем. Вот, надеюсь, что-то получится, может, что-то не получится. Мондый проектларда катнашу һәрвакыт тәҗрибә бирә. Тамашачы алдында чыгыш ясау, музыка тармагы белгечләре белән эшләү, камера алдында курку хисен җиңү. Булар барысы да кыйммәтле белемнән тыш онытылмаслык хисләр дә бирә. Комфорт зонасыннан чыгу, сәхнә үсеше һәм яңа танышулар, иң мөһиме хыялыңа тагын бер адым атлау. Проектта Әлмәт һәм Әлмәт районында 18 яшьтән өлкәнрәк булган һәр теләүче катнаша ала. Җырны бар тик минус фонограммасына гына җырларга рөхсәт ителә. Шулай ук аның хронометражы 4 минуттан артмаска тиеш. Барлык чыгышларда безнең канал эфирында күрсәтеләчәк. Проектка керү өчен үз гаризаңны 21 июньгә кадәр почтага җибәрү мөһим. Әлмәтнең алтын тавышы булу мөмкинлеген кулдан ычкындырмагыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.